Исәнмесез, хөрмәтле телетамашачыларыбыз. Сезне Себер иле тапшыруы сәламли. Бүген Себер татар хәзинәсенә багышланган концерт программасын карарга чакырабыз сезне. Тубыл шәһәренең иң зур һәм популяр сәүдә һәм күңел ачу үзәгендә төрле милләт вәкилләре татар һәм Себер татар халкының мәдәнияте белән таныштылар. Тамашачылар арасында төрле милләт вәкилләре тарихтан килгән халкыбызның милли мәдәнияте, гореф-гадәтләре, рухи кыйммәтләре белән таныштылар. Исәнмесез, яхшымысыз, ике төрлечә можно исәнләшергә. Миңа бүгенге мероприятие бик ошады. Матур җырлар, матур кызлар, татар национальный костюмында. Кечкенәдән балаларны татар теленә өйрәтәләр. Матур җырлыйлар, ансамбльләр булды, биюләр булды. Даже башка халык кешеләрендә менә рус халык егетләре дә чыктылар уеннарда, татарча сөйләшергә өйрәнделәр. Миңа мероприятие бик ошады. Мин горурланам, что безнең менә татар халык телен шулай татар центры шундый эш белән шөгыльләнүенә бик горурланам. Безнең кечкенә балалардан ук безнең татар халык иҗаты, татар халык биюләре, җырлары шулай өйрәнеп барсалар иде, бик тә яхшы булар иде дип уйлыйм. И туган тел, и матур тел, әткәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Сөямын чын күңел белән, үземнән әткәмне, бер көн барча нәрсәне, алар матур, алар ямьле. Язу белдем, уку белдем. Үзем 8-нче яшемдә бу нигъмәтләр насыйп булды. Аларның тәрбиясендә минем бар әткәм. Шуңар чын бәхетлемен. Аларга бурычлымын. Ничек көтәргә белмимен. Сөямын чын күңел белән. Үземнән әткәмне, алар улу, алар матур, алар дөньяда иң ямьле. Төрле милләт халыкларын берләштергән Себер татар халык хәзинәсенә багышланган чара һәркемнең күңеленә хуш килде. Тамашачылар татарча исәнләшергә, биергә өйрәнеп, күтәренке рухта оештыручыларга рәхмәтләр әйтеп таралыштылар. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. И раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. В другую сторону. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Аплодисменты. Шуның белән безнең тапшыруыбыз тамам. Сау булыгыз, исән сау булыгыз, яңа очрашуларга кадәр.